Исәнмесез, эфирда дүшәмбе көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Однаның беренче көнен нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карагыз. Шәһәрдәшләр озрак зарлана башлаган ни өчен? Трамвайда акчаны ваклата алмыйлар, бу очракта кем гаепле? Һәр шимбә өлкәннәргә бушлай азык-төлек. Тәүбә мәчетендә хәйрия акциясе башланды. Шалалылар озрак зарлана. Башкарма комитетка киресенчә рәхмәт хатлары күбрәк килә башлаган. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә халык мөрәҗәгатьләренә җавап бирү һәм мәдәният үсеше хакында сөйләделәр. Теманы Гүзәл Шахапов дәвам итә. Узган ел шәһәрдәшләребездән 11 меңнән артык мөрәҗәгать кабул ителгән. Белгечләр беренче тапкыр зарлануларның кимүен терки. 2017 елда Чаллы трак коммуналь яктан җайлы булган шәһәрдәшләр арасында Россия буенча 3нче урында иде. Шулай да бу өлкәдәге сораулар иң күбе. Анализ письменных обращений граждан показывает, что наиболее актуальными для горожан в 2017 году стали вопросы жилищно-коммунального хозяйства, благоустройства города, строительства, образования и дошкольного воспитания, дорожного хозяйства, жилищной сферы, землепользования, торговли и потребительских услуг, обеспечения законности и правопорядка, социальной сферы, здравоохранения, труда и заработной платы, финансовой сферы, транспорта и связи. Шәһәрдәшләр ешрак гомуми йорт милкенең начар хәлдә булуына, ишек алларын төзекләндермәүләренә, хезмәт күрсәтү сыйфатына зарлана. Шәһәр бюджетын билгеләгәндә кисәтүләрне төзәтүгә махсус акча бөлеп калдыралар. Мы же по бюджету дополнительно получили финансовые ресурсы, которые опять же направили на освещение, на дорожные работы, на обустройство подземных пешеходных переходов, на тротуары вы видели. На капитальный ремонт плюсом финансовые ресурсы пошли детских садов. Бюджеттан акча мәдәни өлкәгә дә бирелгән. Ел сайын чаралар саны арта, сыйфат яхшылана. Быел Колизей күңел ачу бинасын төзекләндерәләр. Бинага Татар дәүләт драма театры күченәчәк. Гүзәл Шахапов, Ленар Султанов, яңалыклар. Сырхауханәләрдән сәламәтлек саклау үзәге ясау. Республика сәламәтлек министрлыгы алдында шундый бурыч тора. Бу хакта Адель Вафин белдерде. Ул капиталь төзекләндерүдән соң берничә медицина учреждениесен ачу тантанасында катнашты. 4нче олылар сырхауханәсендә зур үзгәрешләр бирде, рентген диагностика бүлеге барлыкка килгән. Элек ул 17-25 бинасында булган, пациентларга да шунда барырга туры килгән. Беренче катта кичеккергесез ярдәм күрсәтү кабинеты эшли. Сырхауханәдән наркоз белән эндоскопия да узып була. Адель Вафин белдерүенчә, эчәклектә яманшыш онкологик авырулар арасында Татарстанда 2нче урында тора. Клетчатки мало. Привычки нет. Овощи, фрукты, зелень. Бәлеш тә бәлеш. Әйме? Бәлеш тә бәлеш бит. У нас структура питания немножко. Сыйфатлы һәм матур ремонт, заманча җайланмалар, бу яңартуның бер өлеше генә, халыкка хезмәт күрсәтүгә дә зур игътибар бирелә. Только по предварительной записи мы можем здесь уже брать на себя обязательство, что пациент больной не должен ждать более 10 минут у двери. Вот время есть. Сейчас дорабатывается система фиксации, чтобы мы могли отслеживать это время, это очень важно. Ремонттан соң 3нче сырхауханә һәм аның Шамил Усманов урамында урнашкан филиалы да ачылды. Ремонттан соң медицина учреждениеларыннан сәламәтлекне саклау үзәге ясарга телиләр. Мы должны создавать удобные условия для больных, для родителей. Можно создавать центры, чтобы и фтизиатр был, и психиатр детский был. Это же наша служба, они все государственные учреждения. Не надо ходить по разным адресам. Нужно получить консультацию в одном месте. Гүзәл Шахапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. 2018 елның 1 апреленнан больничный белешмәсе электрон рәвештә бирелә башлый. 2017 елның 1 июленнән Россиядә больничныйны электрон формада бирә башладылар. Әлеге яңалык медицина учрежденияләре хезмәткәрләре һәм эш бирүчеләрнең бухгалтерия эшчәнлеген тизләтә. Бу пациентлар өчен дә уңайлы, табибны көтеп чират торасы имзалар җыясы юк. Бүген республиканың 30 клиника һәм хастаханәсе эшкә вакытлыча яраксызлык турындагы белешмәне электрон рәвештә бирә. Нигездә булар шәхси медицина оешмалары.
Дәүләт медицина учреждениялары яңа форма белән эшләүгә 1 апрельдән киришәчәк. Хезмәткә вакытлыча яраксызлык турындагы белешмәне тутыру табиблар өчен дә уңайлы. Бүген Татарстанда уртача 1 миллион 100 дәнә больничный кагаз формада бирелә. Электрон белешмә белән эшләү турында 150 шәхси медицина оешмасы һәм 7200 иминиятләштерүче белән килешү төзелгән. Больничныйның яңа төрө республика дәвалау учрежденияларына әкренләп кертелә. Шулай булуга карамастан, пациентлар яңалыкка ияләшкәнче элеккечә кагаз белешмәләре бирү гамәлдән чыгарылмый. Законга бәйле рәвештә пациент нинди белешмә кирәген үзе сайлый ала. Акча бар, әмма җәмәгать транспортында барган өчен түләп булмый. Шолы ТВ редакциясенең кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шундый хәбәр калдырган. Ират хәрби комиссариат тукталышыннан трамвайга утырып, энергетик мәдәният сараена кадәр барырга тели. Кондукторга түләргә вакыт җиткәч, кесәсендә эре акча гына була. Бу очракта нәрсә эшләргә? Антон Круглов эшкә ашыкканда вак акчаның барлыгын карамадым ди. Нәтиҗәдә кесәсендә 1 меңлек һәм 10 сум гына була. Трамвайда 1000 сумны ваклата алмыйбыз дип кабул итмиләр. Она говорит, ну это вас не освобождает. И, как бы не совсем понял, что она хотела сказать. Говорит, выходите, мол, если не хотите оплачивать. Я как бы спросил, на каком основании, то есть вроде как деньги-то я даю, просто если у нее сдачи нет, как бы это же не моя вина. Люди, которые работают с деньгами, поэтому я думаю, у них всегда должен быть размен, даже с крупных денег. Электротранспорт оешмасында нинди генә купюра булса да кондуктор кабул итәргә һәм пассажирны урынына илтергә тиеш дип белдерделәр. Әмма иртәнге якта эре акчаларны ваклату кыен. По данному факту будет проведена служебная проверка. При подтверждении того, что изложил пассажир, будут наказаны наши люди. При неподтверждении, и если это окажется не анонимное какое-то обращение, мы оставляем за собой право обратиться в соответствующие инстанции за защитой чести и достоинства предприятия. Әгәр пассажирлар йөрү өчен бөтенләй түләмәсә генә кондукторлар салоннан куып чыгарала. Башка очракларда пассажирны тиешле тукталышка кадәр илтергә тиешләр. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Гис бистәсендә урнашкан Тәүбә мәчете хәйрия акциясе башлап җибәрде. Мәчет вәкилләре һәр шимбә көнне шәһәр урамында өлкәннәргә азык-төлек тараталар. Бу сөт, ипи, җимешләр һәм башка төрле ризыклар. Оештыручылар әйтүенчә, алар якын араларда картлар йортына да барырга ниятлиләр. Тәүбә мәчете шулай ук авыруларны ошыгыч медицина ярдәме хастаханәсеннән өйләренә бушлай алып кайтуны да оештырган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Минем өммәтемнән түгел, кем алаларга хөрмәт итми." Шуңа күрә шушы йөзеннән инде без аларга, өлкән кешеләргә хөрмәт итәргә тырышабыз. Бөтен кешеләрне чакырам бу хәерле эшкә, иншалла. Ә хәзер рекламалы мәгълүмат. Тәмле азык-төлектән алып, гадәти булмаган бүләкләргә кадәр. Шәһәр халкы һәм шәһәр кунаклары өчен 14 февральдә кабаттан бөтен Россия ярминкәсе ачыла. Сатып алучыларны таныш булган һәм яңа товарлар көтә. Илнең 90 оешмасы үзләре җитештергән иң яхшы продукцияны бөтен Россия ярминкәсендә тәкъдим итә. Фермерлар җитештергән казылык, кыр үрдәгеннән деликатеслар, затлы балыклар һәм уылдык, сырлар, конфетюрлар, бал, чәй, рус гореф-гадәтләренә нигезләнеп әзерләнгән баллы ризыклар. Ярминкәдә сезонлы кием салым һәм кызыклы бүләкләр дә сайлап алырга мөмкин. Чүлмәкләр, гарәпстәннән парфюм, җитен текстиль, итальян дизайны белән шәлләр, акыл эшчәнлеген үстерә торган уенчыклар һәм башка товарлар тәкъдим ителә. Ярминкәгә шәһәрдәшләрне һәм шәһәр кунакларын чакыралар. Ярминкә 14 февральдән 18-нә кадәр Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда эшли. Адресы Ярчаллы проспекты 37А 32 комплекс янында. Бүгенге менәшләр кичләрегез минутсын сабылыгыз. Любишь? Покажи! В корпорации Центр и Селдон скидка 14% на второй товар. Например, стиральная машина за 13 333 и пылесос Samsung всего за 6 440. В спортивном клубе «Адреналин» акция. С 12 по 16 февраля в честь Дня всех влюбленных приобрети карту на 3 месяца для себя и своей половинки. Подробности по телефону 780 799. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.